Беренче татар онлайн мәдрәсәсе эшли башлауга аз гына вакыт узса да, белем алучылар саны 23 меңнән артып киткән. Мәгълүм булганча, онлайн мәдрәсә Татарстан Диния нәзарәте белән Хозур нәшрият йортының уртак проекты. Заманча уникаль гыйлем мәйданчыгы турында безнең махсус репортаж. Башлангыч дини белем алырга теләүчеләрне аеруча мәдрәсәнең үз иләрендә булуы җәлеп иткән. Беренчедән анда теркәлү бик җиңел. Онлайн мәдрәсәгә теркәлү өчен бары тик яки телефон, яки компьютер, яки планшет җитә. Өчесенең берсе җитә. Аның платформалары ул яки сайт, яки iOS һәм Android өчен платформалар. Сайтка керсәк, ягъни мәсәлән, күренә икән монда, без иң беренче чиракта менә монда бар адресная строка дигән әйбер. Шунда инглиз хәрефләре белән мәдрәсә татар дип җыябыз. Мәдрәсә.татар. Һәм шулай дип җыйгач, интерга басабыз, алайса дип әйтәйин, менә шундый безне сәхифә каршы ала, интернет мәдрәсә. Һәм анда бар теркәлү дигән сүз. Google ашада кіріп була, Apple ашада кіріп була, Facebook ашада кіріп була. Өлкәнрәк буын көндә бик каты утыра Одноклассникта. Одноклассниклар ашада кіріп була һәм электрон почта ашада. Иң җиңеле электрон почта аша. Буын көндә һәр кешенең электрон почтасы бар, чөнки Госуслуги Татарстан дагын мәсәлән түләүләр өчен почта аша теркәләбез. Бөтен кешедә почта бар. Вакыт ягыннан шикләнелмәгән булуы онлайн мәдрәсәнең тагын бер өстенлеге. Кеше расписаниене үзе сайлый. Кіріп, шушы сайтқа кіріп, ул анда әзер төшерелгән видеолар карый. Бүгенге көндә бу сайтта видеолар татар телендә генә. Ягъни укыту бары тик татар телендә генә. Сайтта видео күрсәтелгән, татар телендә укытучылар сөйли. Яки аның аудио язмасы күрсәтелә, ягъни кеше аны тыңлый. Мәсәлән, машинада барганда, ул үзенең телефоныннан басып куя да һәм тыңлап йөри. Һәм шулай ук кеше укытучы сөйләгән һәрбер сүзнең транслитерациясе да бар, ягъни татар телендә тексты да бар. Кеше шуны укып та чыга ала буш вакытта, яки шуны принтер аша чыгартып укый да ала. Видео һәм аудио дәресләр 7 фән буенча яздырылган. Иң беренче очракта гакыйдә дигән фән, икенче гыйлем ул фикх. Шуннан шулай ук тәҗвид фәне. Тәҗвид фәнендә без үзебезнең изге Коръән Кәримебезне укырга өйрәнәбез. Ягъни анда хәрефләрне өйрәнәбез башта беренче дәрестә, аннан кернеп аларны кушырга һәм Коръән укырга. Ниндирәк кагыйдәләре бар, ничегрәк укырга ярый, ничегрәк ярамый. Шуларны өйрәнәбез. Аерым язылышы. Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев балаларга бүген әхлак тәрбиясе кирәклеген вәгазьләрендә еш кабатлый. Шуңа да ислам әхлагы дәресләре онлайн мәдрәсәдә иң беренче булып урнаштырылган. Һәр төрле хәл вә хәрәкәтләрендә дөрес эш иткән кешегә әхлаклы кеше дияләр. Безнең яшерен батырын түгел, буыныбыз арткан сайын, үскән сайын, ничектер без батабыз, менә шушында электрон җиһазларга әтиянең тәрбиясе җитеп бетмәме, безнең әхлак, әдәп тәрбиясе кими. Һәм шушы вазгыятьне күреп, әлбәттә без монда әхлак дигән фәндә керттек, һәм ул да үзебезнең динебез, үзебезнең гореф-гадәтләребезгә таянып, нигезләнеп ясалган. Менә шундый гади фәннәр анда. Әмма алар бөтенесе дә тикшерелгән, алар бөтенесе дә вакыт ягыннан да тикшерелгән, шулай ук аларның дөреслеге ягыннан да тикшерелгән, алар тулысынча үзебезнең мөфтиятебез кануннарына буйсынган программалар. Дәресләрне яздыруда республика мәдрәсәләрендә һәм университетларында белем бирүче мөгаллимнәр катнашкан. Укытучыларның һәр кандидатурасы Татарстан мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан сайлап алынган. Һәр берсе дә үзләренең укыткан өлкәләрендә бүгенге көндә я мәдрәсәләрдә укыталар, я фәнни эшләр алып баралар. Һәр дәресне үткәннән соң тест сораулары бирелә. Кызыксынып җавап биреп караган идек тә, әхлак тестын уңышлы үттек. Бу татар мәдрәсәсе бары тик татар телендә генә алып барыла торган проект. Быел 2025 ел безнең туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип атала бит. Шуңа күрә безнең бу татар телен яклау, татар телен үстерү өчен дә бер зур адым булып торадыр дип уйлыйм. Проектны булдыруның төп максатларының берсе пандемия шартларында да белем алу мөмкинлеген тудыру дип аңлатты Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин. Һәм онлайн мәдрәсәнең ислам динен өйрәнүдә беренче баскыч икәнлеген дә аерым билгеләп үтте. Башлаган кешеләр өчен, ягъни кем дәвам итә, алар мәдрәсәләребезгә килсен, мәдрәсәләребезгә чакырабыз, чөнки Аллаһ шөкер мәдрәсәләребез эшләп килә, университетыбыз бар, академиябыз бар.
Онлайн мәдрәсә мәчетләре булмаган яисә мәчет каршындагы курслар оештырылмаган җирлекләрдә яшәүче яки вакыты кысынкы булган милләттәшләребезгә башлангыч дини белем алу өчен дә бер форсат, ди Ленар Хамматов. Шушы курсларны тулысынча үткәннән соң ул сертификат бирә. Ягъни шушы курсларны үтте дигән кешенең үз исеменә сертификат бирә. Димәк, онлайн мәдрәсәне тамамлап, сертификат алырга теләүчеләргә теркәлгәндә үз исемнәрен дөрес итеп, тулысынча язырга кирәк. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.